Отлично, пацаном было. Отлично. Махсус хәрби операцияда халак булган Юрий Жаровның әтисе фотолар күрсәтә. Үзе күз яшьләрен тыеп тора алмый. Тыйнак, эшчән, кечкенәдән спортны үз иткән Юрий үз теләге белән СВОга китә. Контракты тәмамланып 22 елда туган ягы урта пәнәшегә кайта. Тантаналы төстә батырлык өчен медале белән бүләкләнә. Әтисенең үгетләүләренә карамыйча бергә көрәшкән дусларны калдыра алмыйм дип, яңадан сугыш кырына китәргә карар кыла. 100 раз говорил ему, может, Юра, говорю, хватит, может, Юра. Нет, пап, там, говорит, мои друзья, говорит, остались. Они, знаешь, как друзья, как братья. 2024 елның 5 июлендә хәрби бурычын үтәгәндә Юрий Жаров халак була. Якыннары, бергә уйнап үскән иптәшләре, авыл җирлеге башлыгы да аны яхшы яктан гына искә ала. Получилось так, что он по зову ни за деньгами, ни за славой, по зову сердца заключил, вот СВО объявили, заключил один из первых в районе контракт и уехал, значит, зачистить нашу родину. Әниләре үлгәч 4 баланы Анатолий Антонович бер үзе тәрбияләп үстерә. Әнисез калганда Юрий гани бары 2 ай гына була. Бергә мунча да салалар, машина тракторында яңарталар, кечкенәдән, әтисе белән генә. Ә ул аны эшчән, батыр булырга өйрәтеп үстерә. Возил, любую машину возил. У него вот там другая машина была. Еще одну собрали. Урта пәнәшчеләрнең күңелендә кешелекле, көчле ир-ат булып истә калачак Юрий Жаров. Ватанны сакларга китүдә чын ир икәнен күрсәтә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.